Фәнил агай икенде намазына ашыга. Өлкән кеше 5 еллап шушы мәчеткә йөри. Шуңа да барлык уңай үзгәрешләр дә аның күз алдында. Бинаның икенче катын хәзер яңа келәмнәр, өстәл утыргычлар бизи, диварда яңа абойлар, түшәмнәр тарттырылып ясалган, җылыту системасы яңарган. Әсхәт Фәйзетдинов саллы өлеш кертүчеләрнең берсе. Нефтяниклар, неләр дуслары, Әсхәт хәзрәтнең дуслары булыштылар бик каты. И менә шул икенче этажны залны, менә бу залны матурлап, ремонтлап чыктылар. Халыктан җыелды крышага 296 мең. 100 мең тагы Әсхәт хәзрәтнең неләре дуслары булышты Самарадан, нидән Казаннан. Шулай иттереп 396 мең менә акча җыелды да, хәзер крышада ремонт бара. Мәчетнең беренче катында әлегә эшләр башланмаган. Монда шулай ук идәннәрне, өстәл урындыкларны, җылыту системасын яңартырга торалар. Һәр шимбә биредә балалар өчен укулар үткәрелә. Шуңа да сыйныф буларак хезмәт итүче бүлмәләрне яңартырга ниятләгәннәр. Балаларны укырга җыйгач, безнең беренче катта салкын дигәннәр, балалар әйткәннәр, менә шушыннан иң беренче астыгы өлешен җылыта башлаган идек. Мәчетнең тышкы ягында эшләр башланган, бинаның фасадын тышлау да каралган. Ерактан матур булып безнең мәчетебез күренеп тора. Үткән елны без манарадагы тәрәзәләрен алыштырган идек, хәйрия ярдәмнәре белән. Бүген инде Аллага шөкер, быелгысы елны Аллага шөкер, без манарасын яңарттык. Шушы манараны яктырткычлар куелды. Хәзер бигрәк тә матур булып, бигрәк тә төнлә матур булып, ерактан күренеп тора манарасы. Җәен биредә дини лагерьлар эшли. Ел әйләнәсе хатын-кызлар өчен укулар бара. Шикәрчеләр мәчет мәхәлләсе дини оешмалар арасында актив эшләүчеләрнең берсе. Менә инде 2нче ел аның каршында мәрхәмәтле ярдәм үзәге эшләп килә. Мәрхәмәтле ярдәм үзәгендә көн сайын 4 хатын-кыз 40тан артык кеше өчен кайнар ризык әзерли. Хәзерге вакытта инде ризыклар барысы да таратып бетерелгән. Хатын-кызлар иртәгесе көнгә әзерләнә, савыт-сабаны юалар. Ә менә инде биредә иртәгесе көн өчен, иртәгә килүчеләр өчен ипи, Наҗия апа ипи кисә. Мәрхәмәтле ярдәм үзәге булышлыгы белән безнең хәрбиләребезгә һәм шулай ук Төркиядә җир тетрәүдән соң зыян күрүчеләргә шулай ук матди һәм финанс ярдәме дә күрсәтелгән. Быелгы Рамазан аена шикәрчеләр мәчете шактый үзгәргән рәвештә керәчәк. Ә иң мөһиме, балалар һәм олылар арасында ислам динен таратуны һәм игелекле гамәлләр башкаруны уңайлы шартларда гамәлгә ашырып булачак. Гөлназ Хәсәншина, Тимур Новиков, Нурлат хәбәрләре.